Исәннәрмесез, ТМВда адымнар вакыты әлеге атнаның төп вакыйгалары, аларның асылы, белгечләр фикере, игътибарга лаек күренешләр һәм проблемалар. Безнең бүгенге тапшыруда. Президент әйтте, 2021 туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булачак. 21 гасырның нинди мәсьәләләре бүген үк шишелеш көтә? Телебез халкыбыз өчен уртак байлык һәм мирас. Фермерларның күңелен сүрелдергән вакыйга. Ни өчен конкурста җиңүче булып, алар акчасыз кала? Күпме бюджетта акча каралган, шуларны алучылар грантополучатель булып бара. Хатасы да, билгесе дә мөһим түгел. Татарча диктант ни рәвешле бар дөнья татарларын берләштерде. Bütün кеше кирәк дип килмәгән, менә йөрәк кушуы, күңел кушуы буенча килгән. Торналар төшкән җирдә. Ни өчен Мәскәүдән килеп белгечләр бездәге торналарның исәбен ала? Торналары күп кенә өлкәләрдә, безнең Татарстанда мәсәлән, Кызыл китапка кертелгән. Атнаның төп вакыйгасы президентның Дәүләт Советына еллык юлламасы. Бер сәгатьлек чыгышында Рөстәм Миңнеханов тагын бер елга республиканың төп үсеш юлларын билгеләде. Икътисад үсеше, сәнәгать предприятиеләрендә җитештерүне арттыру, аларны цифрлаштыру, табигатькә килгән зыянны киметү, федераль һәм республика программаларын тормышка ашыру. Әлбәттә, булар барысы да республика халкының яшәү дәрәҗәсендә чагылыш табарга тиеш. Бу безнең эшкә төп бәя булачак, диде Рөстәм Миңнеханов. Юлламаның төп яңалыгы киләсе елның туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителүе. Бу көтүп алынган вакыйга дип бәяләде җәмәгатьчелек. Татар балаларының туган телне тиешенчә укый алмавы, дәресләр белән килеп чыккан проблема, туган тел укытучысының дәрәҗәсе төшү. Бу мәгарифтәге проблемалар гына. Көндәлек тормышта туган телне куллану мөхите кимү, дәүләт органнарында хезмәтнең ике дәүләт телендә тиешенчә күрсәтелмәве, кайбер оешмаларда татар телен инкар итәргә тырышу. Игълан ителгән елда мәсьәләләрнең кайсысы хәл ителә башлар? Татарстанда яшәүче халыклар бу елдан нәрсә көтәсең? Фикерләр алдагы репортажда. Телебез халкыбыз өчен уртак байлык һәм мирас. Рухи яктан берләштерүче зур көч. Следующий год в Татарстане предлагаю объявить годом родных языков и народного единства. Пиш, алам, була 2. Бергә дәрес әзерләгәндә дә, чәй эчкәндә дә, урамнан барганда да, баласы белән туган телендә аралашкан гаиләләрне күргәч күңелгә рәхәт. Телне саклау мәсьәләсе ничек кенә кискен тормасын, андыйлар калыбына тугры кала. Әле ай башында адымнар күп телдә белем бирү мәктәбен ачканда Минтимер Шәймиев алтын сүзләр әйткән иде. Һәрберебезнең саклыйсы килә ана телендә. Әйтәләр бит. Ананың иң зур бүләге балага ана телен бирү. Аңа кадәр җәй уртасында президентның туган телне саклау һәм үстерү комиссиясен булдыруы да юкка түгел. Бу шул юнәлештә чираттагы адым иде. Көннән-көн тирәнрәк һәр ул эштәлеккә керә барабыз һәм аның эшенә күбрәк кергән саен проблемаларның ни дәрәҗәдә киеренке һәм зур икәненә инана барабыз. Һәм ул проблемаларны хәл итү бер комиссия эшчәнлеге белән генә хәл итеп булмый икәнен дә аңлыйбыз. Милли мәгарифтә соңгы елларда киртәләр шактый булды. Федераль кануннар нигезендә татар телен әти-әниләр туган тел буларак сайлаганда гына укыталар, сәгатьләр саны кимеде. Туган телдәге дәреслекләрнең федераль исемлеккә кертелмәве аерым борчу уятты. Федераль үзәк белән дә, мәктәп, әти-әниләр белән дә уртак тел табып эшләргә туры килә. Әмма туган телләр мәсьәләсендә килеп туган хәлне бер көндә генә җайга салып булмый. Исәнмесез, балалар? Менә бу мәктәптә укучыларга татар телен 10нчы сыйныф укучысы Әлфинә Хәмидуллина укыта. Юк, укытучы булырга хыялланмый ул. Әмма Казанның Солнце мәктәбендә 150 балага бер татар теле укытучысы калгач, туган тел олимпиадаларында җиңгән кызга мәктәп директоры үзе мөрәҗәгать итә. Мин аптырадым. Әзрәк уйладым иде. Һәм инде риза булдым. Миңа кызык булды. Ничек ул татар телен укытырга, чөнки миңа татар теле бик якын. Туган тел белгечен 4 ай эзлиләр монда. Килеп караганнары да булган, әмма эшкә берсе дә керешми. Күңелләренә 2017 ел көзеннән курку кереп калган күрәсең. Как мы должны по закону... Ул чакта закон буенча без 2 ай дигәндә татар теле укытучыларының 75%-ын эштән азат итәргә тиеш идек, әмма без башка юл сайладык. Татар теле дәресләре кимеде, әмма без ата-аналар белән килешеп, һәрбер сыйныфта татар теле дәресләрен саклап кала алдык. Мин татар теле бик яратам. Без дәрестә уйныйбыз. Без татарча уйныйбыз, язабыз һәм татарча өйрәнәбез. Әле бик овер. Мин тырышам. Президентның киләсе елны туган телләр халыклар бердәмлеге елы дип аталуын җәмәгатьчелектә бик вакытлы дип кабул иттеләр. Җыелган барлык проблемалар тиене тизрәк шишелер иде дигән өмет зур. Киләсе елны ана телләре, туган телләр елы һәм халык бердәмлеге елы дип игълан итүдә
Әлбәттә, игътибар кылай. Шундый игътибар ителә икән, халкыбызның киләчәге турында кайгыртып нутык тота икән, ул әлбәттә сөендерә. Президентның чыгышын башка милләт вәкилләре дә тыңлый. Һәр кемгә үз туган теле якын, аны саклыйсы, балаларына өйрәтәсе килә. Проблема родных языков. Туган телләр проблемасы ул русларда да, татарда да, чуаш халкында да бар. Замана өстенлекләрен сайлаган яшьләр чит телне өйрәнү ягын карый. Ата-аналар да каршы килми, туган тел сайыга. Бу яңалыкны Удмурт автономиясендә дә шатланып кабул итәләр. Хәзер Татарстанда Удмурт телендә белем бирүче 25 мәктәп эшли. Соңгы елларда эшесе ябылган, авылда кеше калмаганга. Безнең балалар менә Удмуртиягә барып, олимпиадаларда гел җиңеп кайталар. Дәрәҗәләре бик зур безнең укытучыларыбызның. Әмма ләкин бар шундый бер зур проблема, китаплар проблемасы мәсьәләсе бар. Автономия җитәкчеләре арасында катнаш гаиләдән булучылар да бар. Алар ике телендә тигез белү яклы. Без семьяда 3 телдә сөйләшәбез. Әйтәйемме? Минем хатым татар. Мен татарча да сөйләшәм. Хатыным кыргызча сөйләшә бераз гына, но бөтен кыргызча оңлай. И балалар тоже, балалар дагы сөйләшәләр телдә. Хорошо то, что бу эшкә алыну бик яхшы, нәтиҗәсе зур булачак дип уйлыйм. Бер тел өчен генә түгел, барыбыз да үз туган телләре өчен бергә тырыша икән, һич шиксез нәтиҗә булыр. Изучение чувашского языка. Чуваш телен саклау, укыту өчен барлык шартлар булды һәм бар. Бүген республикада 91 мәктәптә чуваш теле укытыла. Гимназия бар, әмма шундый ел игълан ителгәч, өстәмә шартлар булдырылыр. Есть воскресная школа. Менә якшәмбе мәктәпләре эшли. Аларга ничек күбрәк баланы йөртергә? Әти-әниләр бит хәзер икешәр эштә эшли. Әле ял көне баласын мәктәпкә дә алып килер өчен үз теленең патриоты булырга кирәк. Балыклар дуслыгы йорты каршында безнең якшәмбе мәктәбе эшләп килә. Анда 19 төрле тел өйрәнелә. 400-дән артык бала шөгыльләнә. Миллионнан артык халык яшәгән шәһәрдә 400 генә бала йөри икән үз туган телен өйрәнергә дип. Ул бит зур саннар түгел. Әмма әйтәсем килә, теләге булган кешегә мөмкинлек бар. Менә дәүләтнең дә аның төп бурычы шартлар тудыру. Туган телләрне саклауга игътибарның көчәячәген без инде җәйдән үк тоя башладык. Ул чакта президент традицияләргә тугрылык, киләчәккә ышаныч дип аталган мәкаләсен бастырды. Ул глобальләшү шартларында милли үзенчәлекләрне, туган телләрне саклау турында иде. Аннан милли үсеш стратегиясе кабул ителде. Ә елны игълан итү бу мәсьәләгә карашның тирәнтен һәм һәр милләт өчен тигез дәрәҗәдә булачагын күрсәтә. Гөлназ Сайфетдинова, Алия Хайретдинова, Вадим Илларионов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Туган тел елын бүгеннән үк башларга мөмкин булыр иде, чөнки бүген бар татар дөньясы туган телендә диктант язды. Татарстанның бер авылында яшисеңме син, Россия төбәгендәме, әллә Казакстан, Италиядәме, айырмасы юк. Бар да онлайн оештырылды. Быел бу чара 100 мең кешене үзенә җәлеп иткән булырга мөмкин. Төгәл саннар катнашучылардан текстлар алынып беткәч кенә билгеле булачак. Монда бер мөһим әйбер бар. Диктант язу бу чиракта гыйлемеңне тикшерү генә түгел, ул шушы мизгелдә үзеңне зур милләтнең бер вәкиле итеп тою. Берсен-берсе инкар иткән шушы ике дошман бергә җитәкләшеп килделәр. Илмир һәм Динә Сабирҗановлар бөтен татар дөньясы белән бергә туган телдә диктант яза. Әти-әнисенең җаваплы эшкә тотынуын кызлары да аңлый күрәсең, комачауламый. Бу беренчедән минем туган телемә карата мәхәббәт, шуңа күрә ихтирам йөзеннән миңа кызык хәрәкәт. Диктантлар да шундый матур иттереп сайланыла, яңа сүзләр. Диктант текстлары быел 3 иде, авторлары да 3 кеше: Ибраһим Гази, Нәби Дәүли, Авзал Шамов. Аларның әсәрләреннән өзекләрне укучылар да 3: Фуат Галимуллин, Илдар Кыямов, Филис Кахиров. Безнең канал аша туры эфирда бөтен дөньяга укыдылар. Студиягә килеп диктант язучылар арасында Марат Әхмәтов белән Илшат Әминов та бар. Татар чаралашу елдан ел сүрелә бара. Менә мондый гамәлләр, мондый чаралар һәм башка телебезгә кагылышлы чаралар безгә бик кирәк һәм бик файдалы. Татарча диктант безне бөтен дөнья татарларын берләштерә һәм бер рухта тәрбияләй бетерим. Бу зал диктантны күмәкләшеп язарга яратучыларны берләштерә. Яше карты да төрле һөнәр ияләре. Җәмәгать эшлеклеләре, студентлар, әти-әниләр диктантны Казанда КФУ бинасында бергә җыелып язды. Бу бердән-бер офлайн мәйданчык иде. Килүчеләр саны шул кадәр күп, хәтта 150 кешегә исәпләнгән зал тулды. Өстәмә өстәлләр куярга туры килде. Без һәр елны язабыз, без уйланда язабыз. Бүген Алла насип бирде, Казанга килдек иде. Татарча диктант безне инде туган телебезне яңадан искә төшерергә, аралашырга, күбрәк укырга минемчә ярдәм итә. Минем өчен ул мәктәптән киткәч, минем татар теленең уровне үзгәргәнме, юкмы, шуны беләсем килде. Авыр сүзләр дә бар, берничә сүз очрады. Грамматика ягыннан
Карабыз, нәрсә булыр, но җиңел түгел иде. Монда бөтен кеше кирәк дип килмәгән, менә йөрәк кушуы, күңел кушуы буенча килгән. Халык күбрәк тартыла, активлаша, хәтта бәйрәм итеп үткәреп, көтеп тә торалар шуны. Син татарча диктант язасыңмы? Без язабыз. Татар телеңне сынап кара. Мәскәүнең татар мәдәни үзәге залы ак калфаклы кызлар, яшь егетләр белән тулган. Барысы да диктант яза. Күбрәк сөйләшкән, ешрак язган саен шомарабыз диләр. Бик яратам шундый мероприятиялар, яратам диктантлар язарга. Мин инде хәзер менә испан телен, фин телен өйрәнә башладым. Менә бу татар сөйләшүем миңа нык булышам, бу чит илләрне белергә. Үземә йокы кермәде. Монысы Казакстанда яшәүче милләттәшләр, милли киемнәрдән балалары белән язалар. Үземнең татар телемне, үземнең татар халкымны бигрәк тә яратам. Томск татарларының күбесе диктант быел онлайн булгач өйдә яза. Татар үзәге Кәримбай йортына иң активлары җыелган. Куркып торган идем, чөнки мин беренче тапкыр язам. Монысы күрше Ижевстан, әниле кызлы Зөлфия белән Әмирә Гыйззәтуллиналар. Алдагы елларда 4 урынга барып язу мөмкин булса, быел төбәк татарлары өйләрендә ТНВ аша катнаша. Халкыбызның бергә уешып, үзе теләп килүләре безне сөендерә һәм бу шуннан да мәсьәләнең бүгенге көндә бик актуаль һәм кирәкле икәнлеген аңлата. Шаклар катам дигәндә хәрефе берәү генәме, икәүме? Бер генә. Мин шаклар катам. Шак катам. Мин шаклар катам, миндә кирәктер дип саныйм. Менә беренче иҗектә Кем кайда яшәмәсен, кайда эшләмәсен, бернигә карамыйча туган телгә игътибарны арттыруга юнәлдерелгән бу дөнья күләм акцияның бер кисәгенә әверелде. Монда хата да белем дәрәҗәсе дә мөһим түгел, теләк әһәмиятле. Теләк булганда гына без көчле һәм бердәм. Фәрүзә Мәҗитова, Динә Газалиева, Александр Ярашов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Бу атнада дөньяда, илдә һәм Татарстанда булган кайбер вакыйгаларны Данил Сафаров игътибарга алды. Кодакны карыйк. Исәнмесез. Жәлләдем Трампны. Президент кәнәфиендә ул бөтен дусларын югалтып бетергән. Сайлаучыларга бу атнаны үзе сөйләде. Миңа элекеге дусларым шалтырата да мистер президент дип дәшә. Мин әйтәм, әйтмәгез миңа мистер президент дип. Дональд дип кенә дәшегез. Без бит 30 ел таныш дип сөйли Трамп. Mr. President, sir, would you like to get together sometime? I say, loosen up. Бит шуннан да психология күзлегеннән бик кызыклы бу. Теләсә кайсы ил башлыгын ал, аның белән үз илендә бер социаль яссылыкта сөйләшер бер зат юк. Иң якыны күрше ил башлыгы. Үз тирәңдә синең дигәнеңә җәдип торучы кешеләр генә. Аларның башларында чынлыкта нинди уйлар шайтан белсен. Димәк, президентлар ниндидер яссалма социумда яши булып чыга. Господин президент, это пилот вашего борта номер 1. Мы давно покинули зону турбулентности. Пожалуйста, перестаньте трясти самолет. Юк, булмый мин президент. Лучше миңа бөтенесе күзгә карап әйтсеннәр нәрсә уйлаганнарын. Вас много, а я одна дип кычкыручы почта хезмәткәре дә, ходят тут всякие дип сыкранучы вахтер да, ноги вытирайте дип әмер итүче җыештыручы апада. Менә ул чын тормыш. Придут, натопчут. Это чтобы школу запереть, как бы стоял чистый. Эльвира Набиуллина матбугат конференциясенә плей һәм пауза сурәтләнгән брошка белән килеп утырды. Моңарчы Ви хәрефе һәм ат дагасы белән күренгән иде, аңарчы күгәрчен рәсеме белән. Бу брошкалар очрашуның темасына карап сайлана икән. Үзәк банк җитәкчесе безгә нидер әйтергә тели. Черная метка. Инвесторларны бу акылдан яздырырга мөмкин. Уйлап карагыз, Набиуллина чыга, күкрәгендә ниндидер билге. Нишләргә? Нәрсәне аңлата бу? Кая чабырга? Доллар алыргамы, фатирны сатыргамы? Менә шундый ребуслар белән сөйләшә безнең Центробанк апабыз. Я понял, это намек, я все ловлю на лету, но не понял, что конкретно ты имела в виду, вот я не понял. Казанның Назарбаев урамында акыллы багана куйдылар. Ул төрле эшләр башкарырга мөмкин. Wi-Fi өләшергә, коткару хезмәткәрләре белән элемтәгә чыгарга, видео күзәтүе һәм USB розеткалары да бар. Берәр кеше үзенең туган ягы турында сөйли башласа, авыл башында торган карап багана турында сөйли. Имеш ул авылдан курыкканнар, анда керергә ярамаган. Кара багана шуның билгесе имеш. Черная метка. 21-нче гасыр шәһәр балалары менә шушындый баганаларны сөйләр инде. Wi-Fi тарата торган, колагыңны куеп сөйләшеп була торган. 2000-нче елларда кәрәзле телефон күтәреп йөргән кешеләргә сәер сынып карый идек. Хәзер инде баганалар белән сөйләшә башладык менә.
Ә дөньяда бөтенләй дусларсыз калсаң, бу багананы хәтта иптәш итәргә дә мөмкин. Атнаның тагын бер темасыннан без читтә кала алмадык. Ул агростартап программасы белән килеп чыккан хәл. Аны хәзер прокуратура тикшерә. Шибешләрне күзен саныйлар ди безнең халык. Ә менә быел язда грант тоткан фермерларга аның акчасын күзендә алырга язмаган булып чыга. Башыннан бәян итик. Илкүләм проект нигезендә язын республикада агростартап конкурсы уздырыла. Быел анда 300 эшмәкәр катнашкан. Шуларның яртысы җиңүче дип табыла. Җиңүче исемен алалар алуын, әмма акчасы килми. Андыйлар 100гә якын кеше. Ни өчен җиңүче белән грант алучы икесе ике төшенчә булып чыга. Һәм бу мәсьәләгә икътисади хәлнең ни катнашы бар? Рания Абдрахманова. В прошлом году мы уже задумывались про это расширение. Олег Пузырев арендага жир ала, шунда сыйыр фермасы салып куймакчы була. Авылда артык акча юк, шуңа агростартап программасы буенча 3,5 миллион сум бүленә дигәч катнашырга уйлый. Собирали документы, бегали, нервничали, переживали. Документ җыеп тапшырды, күпме борчу, нервлану. Күпмедер вакыттан соң безне җиңүче дип игълан иттеләр. Мы живем на селе, чем-то зарабатывать надо. Без авылда яшибез, 4 балабыз бар. Ничек тә акча эшләргә кирәк, мондай тормыш ошый. Шуңа эшебезне киңәйтәсе килгән иде. Пузыревлар КФХ ачып җибәрәм, чөнки конкурс шарты буенча фермер буларак теркәлергә кирәк. Әмма апрельдән августка кадәр көтсә дә грант акчасы килми. Алай гына да түгел, август ахырында авыл хуҗалыгы министрлыгыннан хат килеп төшә. Анда агростартап гранты конкурсында киләсе елга катнашыр өчен быел КФХ буларак теркәлмәскә, инде теркәлгән булсалар, ябырга киңәш ителә. Бүгенгә кадәр һаман өмет бар. Монысы Сарманнан Айрат Шәрәфиев агростартапта җиңгән акчага симертү өчен 80 баш мөгезле эре терлек алырга хыялланган. 35 гектар җир арендага алдым. 40 тракторы белән бер мини трактор Тарлау авылында эшләп яшәр өчен авылдан бер үй алдым. Июньдә Айрат Шәрәфиев та КФХ ача, әмма өметегенә акланмый. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы мәгълүматларына караганда, быел агростартап бәйгесендә барлыгы 162 кеше җиңеп чыган. Менә аларның исемлеге. Аннан күренгәнчә фермерларның кайсылары мөгезле эре терлек үрчетү белән шөгыльләнергә җыенган, кайсылары үсемлекчелек белән, кайсылары умартачылык белән. Әмма шуларның бары тик 3тән бире генә үз планнарын тормышка ашыралачак. Чөнки шул кадәр өлешенә генә акча бүлеп бирелгән. Шундыйлар рәтендә Нурлаттан Тимербулатовлар да бар. Алар терлек симертеп сата. Агростартап ярдәмендә эшләрен җәелдерергә җыеналар. 97 баш үгезләр, таналар алырга җыенабыз менә. Акчалар күчкән диделәр инде. И трактор МТЗ-82. Шушының белән җирләр эшләргә җыенабыз. Ринат Тимербулатов кебек акча алучылар 64 кеше. Нурлат районы иң күп грант алучылар исемлегендә. Алар кебек тагын Саба, Мамадыш, Биектау бар. Калган районнарда берничә кеше генә. Алмаучылары тагын да күбрәк, 98 фермер. Аларның соравы күп. Грантны ничек бүлгәннәр? Ни өчен берәүләргә эләккән, икенчеләргә юк? Җавап эзләп эшмәкәрләр Татарстан президенты аппараты ишеген шакый. Именно на горячую линию омбудсмена начали поступать. Мөрәҗәгатьләр башта омбудсменның кайнар элемтә телефонына килә башлады. Аннары очрашырга сөйләштек. Без хәзер зыян күргән барлык эшмәкәрләр турында мәгълүмат җыябыз. Фермерларның канәгатьсезлеге Татарстан прокурорына кадәр барып җитә. Шуннан соң алар белән вәкаләтле вәкил прокурор Илдус Нафиков шәхсән очраша. Хәзерге вакытта Төбәк авыл хуҗалыгы министрлыгыннан беренче документларын сорап алдык. Агростартап 2019 елдан бирле 2019 елда башлап китте. Ул эшмәкәрлекне үстерү буенча илкүләм проектка кертелгән. Анда шәхси хуҗалыкларда конкурс уздырылган елны теркәлгән КФХларда катнаша ала. Быел андыйлар 300 булган. Яртысы тикшерү иләге аша узмый. Тик узганнарның да акча ала алмавын авыл хуҗалыгы министрлыгында акча җитмәү белән аңлаталар. Иң күп балл җыючылар грантополучатель дип атала. Безнең бюджетның ассигнованиелары күпме бюджетта акча каралган, шуңа шуларны алучылар грантополучатель булып бара. Әлбәттә инде калганнары безнең конкурста җиңүче дип атала по порядку, но алар дополнительное финансирование булган чиракта гына аларга по очереди бирелә инде. Былтыр шулай булган. Башта конкурс игълан ителә, катнашучылар аз, федераль үзәктән акча күп бүлеп бирелгән. Алай гына да түгел, өстәмә акчалар җибәреләчәге билгеле булгач, икенче тапкыр конкурс уздырып фермерлар эзләргә туры килә. Шуңа быел өстәмә акча булса дип югары балл алган фермерларны ортыгы белән җыйганнар. Бәлки башка җиңүчеләр, мәсәлән, быел отказаться итсә дип әйтәбез инде, ул акчалар тоже кем по очереди шуларга эләгә торган буладыр. Яңадан конкурс уздыра кирәк түгел. Бу хакта конкурсның кагыйдәләрендә язылган диләр министрлыкта. Менә ул пункт. 17 битле документның 14нче битендә вак хәрефләр белән. Бу ситуациядә фермерларны икенче елга күчереп, бернинди конкурссыз аларга тиешле акчаларын аларга тапшырырга кирәкле.
Алар бит инде менә безнең Нурҗихан Агзамов әйтеп киткәнчә, анда алар кредитлар алганнар, эшләреннән киткәннәр, алар тырышканнар. Тагын бер момент, фермерлар сүзенә караганда, әлеге кагыйдәләр август ахырында гына барлыкка килгән. Шуңа прокуратурадан документны техник тикшерү ясауны сорыйлар. Ул арада министрлык фермерларга КФХларын ябып киләсе елгы конкурста катнашырга киңәш итә. Киләсе елга катнашыр өчен крестьян фермер хуҗалыгы шул елда теркәлү мөһим. Шуңа күрә ул быелгы теркәлгән КФХ белән киләсе елда катнаша алмый. Компетенцияләр үзәгендә документлар җыю, бизнес-план эшләү белән булышырга әзербез дип белдерәләр. Шул ук вакытта әле сентябрь башында гына узган авыл хуҗалыгы коллегиясендә Рөстәм Миннеханов федераль министр Дмитрий Патрушевтан агростартапны өстәмә финанслауны сораган иде. Министр Марат Җаббаров бу уңайдан безгә булай дип белдерде. В принципе, мы отрицательный ответ не услышали. Без кире җавап ишетмәдек. Министрлык безгә мөмкин булган кадәр ярдәм итәргә тырышачакбыз дип белдерде. Федераль министрлык белән көн саен аралашып торабыз, өстәмә акча булыр дип өметләнәбез. Хәзер министрлык өстәмә акча, фермерлар прокуратура тикшерүе тәмамлануын көтә. Аның нәтиҗәсе нинди булуга карамастан авыл кешесенә рәхәт булмаячак. Тырышып катнашты, күңел сүрелде диләр. Әгәр акча быел ук килә калса, алар КФХны ябырга өлгергән булса, бу икеләтә ярыктагы алдында калу булмасмы? Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бу көннәрдә Татарстан кырларында торналарны күреп хозурланырга була. Шулай җыелышып алар җылы якка китәргә әзерләнә. 2020 елны бөтен дөнья кыргый табигатьне саклау фонды торна елы дип игълан иткән иде. Бу ел Россиядә дә торна елы. Максаты кызыл китапка кертелгән кошларны саклауга игътибарны көчәйтү. Торналар төрле илләрдә ирек, бәхет, озын гомер символы. Алар һәйкәлләрдә сурәтләнә. Япониядә Хиросима фаҗигасыннан соң кайгас торналар ясаган кыз турында да хәбәрдарбыз. Әйдәгез үзебезнең иң матур җырларның берсен искә төшерик. Turnalar uşağınaka basma bulup tezeler. Сугыш турындагы җырлардан Летят журавлины белмәүче юк. Летят журавли над лучшею из планет. Татарстанда торналарны бик еш кына Әтнә белән Актаныш районнарында күреп була. Ашыт тыюлы гына узган ел 400 торна тукталган булса, быел алар 500дән артык. Кайбер урыннарда 4000ләп җыелалар. Нигә Татарстанга торналарны өйрәнергә Мәскәүдән экспедиция килгән? Ни өчен күрше төбәкләрдән бу кошлар безгә күченә? Айгөл Бәдретдинова репортажы. Ашатның теге ягында басу. Шунда булырга тиеш. Басуга таба күтәрелеп карыйк. Барып карыйк шунда. Интернеттагы бу гаҗәеп видео шулай килеп чыгады. Әтнә районы табигатын төшергәндә видеооператор Марат белән Альберт гаҗәеп күренешкә тап була. Тәнге алтылар тирәсе, инде өмет бар иде. Ашыт өстендә күтәрелгән туманны төшереп алырга, кызганычка каршы туман үзен күрсәтмәде. Хозурланып торганда каяндыр кош тавышы килде. Торналар дип мен әйттем, әйдә төшерәбез дип Марат кычкырды. Шуннан килеп туган видео инде без рәхәтләнеп бер 30-40 минут ике аккумуляторны утыртып бетереп, ул торналарны эзләп табып, шулай дип төшердек. Алар бит сулыклар җирен ярата. Камышлылар җирләренә менә болотлар җирләрен, шундый җирләрне яраталар. Торналар Әтнә районының Ашыт табигый тыюлыгын шаткан булып чыкты. 13 сентябрь бөтен дөньяда торналар көне. Видеога эләккәннәре бәйрәмнәрен Әтнәгә килеп билгеләп үтәргә булган ахрысы. Торналар көзгә таба күбәяләр. Менә актык бер 2 елда 500 хәтлек булалар. Менә бу ел безнең шул 400 чамасы, наверное. Җил булмаганда торналар тавышын хәтта 5-6 километр ераклыктан да ишетергә мөмкин. Тик кызганычка каршы без алар янына якын килә алмыйбыз, чөнки әлеге кошлар бик сакчыл һәм инде кешеләрдән куркалар. Шуңа күрә торналарны менә шушындай махсус техника ярдәмендә биектән генә күзәтергә мөмкин. Монда инде кыргый табигатьнең барлык матурлыгы ачыла һәм торналар уч төбендәге кебек. Коптер белән аларга якынлашканда, алар шүрләде дип әйтергә була. Монда ниндидер җитез темп белән төшерергә ярамый. Монда инде квадрокоптерны да
кош иттереп күрсәтергә кирәк. Нәтиҗәдә әлеге видеоны Инстаграмда 4000-дән артык кеше караган. Татарстанлыларны моңарчы күрмәгән матурлык илһамландыра. Менә булар күрәс, монда гына чирәгә булар. Бездә соры турына гынамы? Соры турына гына. Һәрбер районда диярлек күрергә мөмкин. Баксаң, хәзер торналарны Татарстанның һәр районында очратырга мөмкин икән. Кызыл китапка кертелгәч, популяцияләре арта. Элек торналар күпләп кырылган, шартлар җитмәй, кайберләре браконьерлар кулына эләгә, кайберләрен төлке тота. Әлеге кошның тагын бер үзенчәлеге елына 2 генә йомырка сала. 2 бала чыкса да, берсе генә исән кала. Икенчесен оларак көчлерәк баласы дип әйтгәндә, шуқып барыр аны үтерә дип әйтгәндә. Ансы да кышлый хәрәк булса, үзегез аңлыйсыз, прирост дип әйтгәндә күренми. Ярдәмгә Татарстанның табигый тыюлыклары килә. Шул исәптән менә бу елга күлләргә һәм сазлыкларга бай Ашыт заказнига. 1997 елда табигатьне саклау максатыннан булдырылган бу тыюлыкта яз көне 100дән артык төрдәге кошны күзәтеп була. Болай булса, экотуризмны җәелдереп җибәрергә дә була. Быел Татарстанга Мәскәүдән махсус экспедиция килеп, торналарны санап та киткән. Актанышта менә мондый күренешкә тап булалар. Торналар йөзләгән генә түгел, меңләгән. Әлеге видеоны Түбән Кама милли паркы орнитологы төшереп ала. Ул торналарның артуын башка төбәкләрдән дә безгә күченү белән аңлата. Ночуют на реке, возле болот. Безнең елга һәм созлыкларда төн чыгалар, уңыш җыелган кырларга ашарга киләләр. Актаныш районын алар инде генетик дәрәҗәдә ярата дияр идем. Монда торналар өчен шартлар уңай, кунарга ышык урыннар, кукуруза кырлары бар. Менә сентябрьдә генә монда 4000 торнаны санадык. Иң авыр еллар вакытында да безнең республикабызда авыл хуҗалыклар үзләрен югалтып юкка чыкмадылар. Шуңа күрә Bizim şəşü də oldu, davamı oldu. Хәзер дә Аллаһка шөкер шәшү бара. Шуңа күрә барбер аларга монда азык табыла. Бу инде халыкка да берникадәр сигнал булырга мөмкин. Табигатьне чыннан да сакларга кирәк, яратырга кирәк. Менә ул кыр әтнәнең район үзәге, ләкин шуннан 1 генә километр ераклыкта искиткеч гаҗәеп табигый матурлык. Әтнә районыннан Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Адымнар тәмам, безнең коллектив сезгә тыныч яллар теләй, үзегезне саклагыз, җәмәгать урыннарында саклану чараларын онытмагыз. Россия төбәкләрендә коронавирус белән хәл катлаулана, ул бездә дә кабатланмасын өчен алдан чарасын күрү кирәк. Исән сау булыгыз.